Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі шығарылышта. Тизден сабан туйлары Татарстан президенті быйылғы бәйрәмне уздыру күннәре турындагы указны имзалады. 17 яшеннән фронтка Буа районында 97 яшьлек сугыш һәм хезмәт ветераны Әнвәр Аганизамов янында кунакта. Игенчеләргә яңа уңайлык республикада уникаль мобиль лаборатория эшли башлый. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бөтен дөнья электрон элемтә һәм мәгълүмати берләшмә көне уңаеннан республика халкын котлады. Мәгълүмати технологияләр цивилизацияның йөзен үзгәртә. Юкка гына 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителмәде. Киләчәктә нәкъ менә IT өлкәсе икътисадның драйверы булачак. Бездә тәҗрибәле һәм кирәкле IT компанияләр, элемтә операторлары, югары уку йортлары, стартапларга ярдәм итү һәм аны үстерү инфраструктурасы амбициоз һәм профессиональ команда бар. Татарстанда IT тармакны үстерү һәм аңа ярдәм итү өчен моңарчы күрелмәгән чаралар күрелә. Казанда һәм Чаллыда IT парклар эшли. Иннополис югары технологияләр шәһәре үсә, яңа IT квартал һәм технопарк төзелә. Без Татарстанны Россиядә IT индустрияны үстерү буенча әйдәп баручы үзәк итәчәкбез диелә котлауда. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов быелгы сабан туйларын уздыру көннәре турындагы указны имзалады. Милли бәйрәмебез авылларда һәм район үзәкләрендә 11, 12 һәм 13 июнь көннәрендә, Чаллыда 18 июньдә була, ә Казан сабан туе 19 июньгә билгеләнде. Киләсе атнаның төп вакыйгасы Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү. Казанда яңа җәмигъ мәчете нигезенә беренче таш салу, шулай ук традицион Казан саммиты көтелә. Парламент хәбәрләре белән тулырак минем коллегам Алия Галиуллин таныштыра. Киләсе шимбә көнне Спас районында изге Болгар җыены уза. Татарстан дөньяның төрле илләреннән килгән кунакларны көтә. Тантанада Татарстан президенты шулай ук парламентарийлар катнашыр дип көтелә. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин фермерларны дәүләт ярдәме программаларында активрак катнашырга чакырды. Ул Буа районында авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру мәсьәләләре буенча киңәшмә үткәрде. Шулай ук Хәтер бакчасы акциясында катнашып, Үзәк район хастаханәсендә табиблар белән аралашты. Өлкән яшьтәгеләр өчен биредә барлык шартларда тудырылган. Гериатрик кабинетін заманча медицина җиһазлары белән тәэмин иткәннәр. Квалификациялы белгечләр кабул ителә. Һәр пациентның авыру тарихын мәгълүматлар базасына кертәләр. Все отражается в их жизнь в этих анкетах, их жизнь, их болезни, что принимать, как живут. Потому что пожилым людям это все важно. Хәтер бакчасы акциясы узды. Фәрит Мөхәммәтшин бөек ватан сугышы фронтларыннан әйләнеп кайтмаган якташларының батырлыгы истәлегенә каштан утыртты. Халык һөнәрчелеге күргәзмәсендә катнашты. Катнашучыларның берсе Светлана Ванямова да үз әйберләрен тәкъдим итте. Хәзер Татарстан сөт, бәрәңге, тирле, кош ите, йомырка җитештерү буенча илдә алдынгы урында тора дип билгеләп үттеләр. Хакимият, эшмәкәрләр һәм депутатлар җыелган утырышта. Авылда эш активлыгын арттыру турында фикер алыштылар. Узган ел республика аграрийлары 2,5 миллион тоннага якын ашлык җыеп алган. Бу 2010 елдагыга караганда күбрәк. Моңа яңа технологиялар куллану нәтиҗәсендә ирешелде. Ил икътисадына санкция басымы шартларында яңа чакырулар барлыкка килде. Продукция, обеспечение продовольственной безопасности в нынешних непростых условиях приобретает стратегически даже судьбоносное значение. Малым формам хозяйствования в прошлом году произведено более половины валовой сельскохозяйственной продукции. Это достигается благодаря сохранению и совершенствованию мер государственной поддержки. В этом году введены новые виды грантов, а размеры субсидий для ЛПХ увеличены. Утырышта азык-төлек куркынычсызлыгы турында сөйләштеләр. Татарстан үзен тулысынча продукция белән тәэмин итә. Әмма кайбер районнарда терлекләрнең баш саны кимү очраклары бар. Ел сайын фермер хуҗалыкларына ярдәм итү өчен 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелә. Республика бюджетына ярдәм итү чаралары күләме дә 8%-ка арткан. Фәрит Мөхәммәтшин фермерларны дәүләт ярдәме программаларыннан активрак файдаланырга өндәде. Менә шулай итеп җирле
идарә органнарының җитәкчеләрен, бизнес агзаларын, актив районның менә бүген 8 район монда җыелды. Бу районында тагын нинди мөмкинлекләр табырга була авылда яшәүче халкыбызның дәрәҗәсен күтәрергә. Нигә дигәндә, авыл халкында безнең тарихыбыз, безнең телебез, безнең динебез, безнең гореф-гадәтләребез анда саклана. Иң яхшы авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм фермерлар бүләкләр алды. Киләсе зона киңәшмәләре Кукмара, Мөслим һәм Чирмешән районнарында уза. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Коммуналь арифметиканы ничек дөрес кулланырга? Казанда торак коммуналь хуҗалыгы өлкәсендә төбәк контроль үзәге милекчеләр һәм йорт буенча җаваплы кешеләр өчен укыту курсларын башлап җибәрде. Торак коммуналь хезмәтләр түләүләрен исәпләргә өйрәтәләр. Казанның 180 номерлы күп профильле күп телле гимназиясендә хәрәкәттә бәрәкәт сөйлә проектларының йомгаклау чарасы узды. Анда хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов булып кайтты. Казан мәктәпләренең 700-гә якын укучысы 4 ай дәвамында татар бию хәрәкәтләренә һәм сөйләм теле осталыгына өйрәнде. Балалар профессиональ биючеләр, артистлар телевидение алып баручылары белән бергә яңа тәҗрибә алды. Беренчедән рәхмәт әйтәсе килә шушы проектны оештырган җитәкчеләргә. Чыннан да бу бик күркәм проект миңа калса. Аның эше дә менә шушы 20 дәрес аралыгында балаларга менә без артистлар, җитәкчеләр шушы дип әйтәсе килә инде. Үзеңдә туплаган ниндидер материалны, ниндидер тәҗрибәне балаларга бирү, ул үзе бер күркәм күренеш дип әйтәсе килә. Һәм бик кызыклы тәҗрибә булды ул, чөнки балалар белән эшләү ул авыр да каяктан, кызык да. Чөнки балаларга көн сайын менә киләсең, алар белән эшлисең, син үзеңә дә эш ясыйсың дип әйтәсе килә. Үсәсең, ниндидер тәҗрибә туплыйсың. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты хореография дәресләреннән гыйбарәт. Укучылар татар бию хәрәкәтләренә өйрәнде. Сөйлә проекты нәфис сүз осталыгына багышланды. 20 дәрес дәврендә балалар профессионаллар белән шөгыльләнде. Уртак эшнең нәтиҗәсе сәхнәдә чыгыш ясаганда күренде. Менә Гөлназ Шәфкатовна ул безгә үз кеше шикелле сразу булды. Ул безгә булышты һәм һәр вакытта да якын булды. Шуңа күрә ул безгә кыен түгел иде. Без инде шундый зур эшне башкаладык. Күп әзерләндек һәм хәзер сезгә сәхнәдә күрсәтербез. Тамыр караса, юк тарих. Проектлар Казан мэриясе тарафынан 2022 елның февраль-май айларында Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Аларда Казанның 40 мәктәбе катнашты. Һәр берсендә 15-20 укучы шөгыльләнде. Тел, мәгариф кушылган мәдәният белән шул ук мәгариф инде максатлар барыбызның да бер ул ниндидер яңа алымнар эзләү, яңа идеялар һәм әлбәттә телне саклап калу. Менә шушы берләшү, оешу, бергәләшү ниндидер чыннан да матур нәтиҗәләр бирер дигән ышанычта калабыз. Нәтиҗәләрне әле күрмәдек. Беләсезме, без дәресләрне үткәрәбез, ләкин һәрбер дәрес безнең бит контроль юк. Һәрбер укытучыны без инде эшлиме, ул эшләмиме, дәрес үтәме, чыннан да үтмиме, әле инде исем өчен генәме бу дәрес үткәрелә. Менә шушы сорауларга җавап табыр өчен бүген җыелдык, чөнки чыннан да нәтиҗә күрәсе килә ниндидер. Чарада әлеге кызыклы проектларга йомгак ясалды. Хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проекты ул башта бит паркларда, урамнарда менә ничек татар теле буенча татар телен кулланып менә халыкны менә шушы көйләр, уйнанлар, спорт мәсьәләләрен түр татар телендә бару мәсьәләсе белән башланды. Әмма ләкин шуннан соң менә моны Марат күреп алгач һәм аңа ошагач бу нәрсәне мәктәпләрдә ул эшләрне эшләп барырга дип сөйләште. Һәм менә бу проект хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проекты бу Казан мәктәпләренә хуплап алынды. Ул где-то 120 мәктәптә ул эшләнде. Һәм яхшы эш дип уйлыйм, чөнки монда мәктәп балалары татарча өйлән ничек җырларга, ничек биергә, ничек шулай физкультура, спорт мәсьәләсен ничек алып барырга
Бер сәхнәдә татар мәдәниятенең ике сәнгать төре кушыла. Бию һәм нәфис сүз осталыгы. Биредә укучылар дәресләрдә алган күнекмәләрен күрсәтте. Чарада остазлар да катнашты. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары. World Skills Россия милли чемпионатының язгы ярышларында татарстанлылар 64 медаль яулады. Ярышлар 2022 елга 10-нчы милли чемпионат финалына тиңләштерелде. Полиграфия технологияләре компетенциясендә 3-нче урынны Диана Сираҗиева яулады. Я настраиваю, какая бумага будет подаваться в машину, в каком лотке. Полиграфия узак һәм авыр процесс ди Диана Сираҗиева. Кай чагында брошюраны бастыру өчен сәгать ярым вакыт кирәк. Монда барлык детальләрне дә исәпкә алу мөһим. Буяулар, шрифт, басма күләме. Ул полиграфист булырга күптән ниятләгән. Төгәллек тә, рәссам осталыгы да кирәк. Сначала кажется, что все очень сложно. Башта барысы да катлаулы булып тоелган иде. Соңыннан күнеккәч, хәтта 4 секциядән торган зур офсет машинасы белән эшләүе дә җиңелләшә икән. Буяулар, кискеч, офсет һәм цифрлы басма. Чемпионатта һәр биремгә 1-2 сәгать вакыт бирелде. Диана тәүлек буе типографиядә шөгыльләнә, осталыгын көннән-көн камилләштерә. Наша задача максимально загрузить участника. Безнең бурыч өйрәнү процессы вакытында катнашучыга мөмкин кадәр күбрәк бурыч кую. Конкурста барлыкка килергә мөмкин булган теләсә нинди стандарт булмаган хәлләр белән танышу өчен эш процессына якын шартлар тудыру. 10 ел эчендә бу сайлап алу ярышларының Россиядә иң масштаблысы булды. Аларда 5000 ярымга якын конкурсант катнашты. Татарстаннан килгән катнашучылар 157 компетенциядә көч сынашты. Количество компетенций на чемпионатах увеличивается. Чемпионатларда компетенцияләр саны арта. Татарстан Республикасы катнаша торган компетенцияләр саны да күбәйде. Бу безнең республикада компетенцияләр белгечләр саны артуы турында сөйли. Чөнки төрле профильдәге белгечләр безнең предприятиеләргә, республикабызга кирәк. Ярышларның финалы сентябрь айында Саранскида уза. Татарстандылар 72 компетенциядә катнаша. Диана Сираҗиева Лиондагы дөнья чемпионатында катнашу өчен гариза бирергә планлаштыра. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстаннан Анапы, Адлер һәм Новороссийскка кадәр поездлар санын арттырдылар. Рейслар әлеге юнәлешләр буенча көн аралаш маршрутка чыга. Эфирда яңалыклар программасы. Республикада сәламәтлек профилактикасы буенча тагын бер акция старт алды. Тукта меланома акциясе күп балалы гаиләләргә билгеләнгән. Казанда беренче булып Павлюхин урамы 37-нче йорт адресы буенча урнашкан клиникада кабул итәләр. Табиб тире яман шеше буенча пациентларны тикшерә. Шикле кешеләрне диагностикага җибәрәләр. Шулай ук Чаллыдагы клиник яман шеш авырулары диспансерында да кабул итәләр. Түбән Кама истабарлары отряды медальон тапкан сугыш кырында һәлак булган Кызыл армия солдаты Иван Губаревның медальонын тапкан иде. Казан Федераль университетының биохимия, биотехнология һәм фармакология кафедрасы лабораториясендә аңа ДНК экспертиза үткәрелә. Иван Губерниевның хәрби медале Кызыл армия солдатыннан калган бердән-бер әйбер. 42 яшендә ул Сталинградта һәлак булган. Түбән Камадан истабар отряды аның медальон тапканчы солдат турында бернинди дә мәгълүмат булмаган. Хәзер память сильнее времени проекты буенча университет лабораториясендә ДНК экспертиза үткәрәләр. ДНК анализы алынган инде. Хәзер хәрби хезмәткәрләрнең һәм туганнарының материаллары нигезендә охшаштыру уздырыла. Нәтиҗәләр ачыклана. Калуга өлкәсендә Бөек Ватан сугышы вакытында һәлак булган 65 солдатның беренче генетик экспертизалары уздырыла. Бирелгән генетик материалны катнашмалардан чистарталар, ПЦР-тест үткәрәләр. ДНК өчен сөяк яки теш алына. Еш кына әйләнә тирә мөхит йогынтысында ул акрынлап җимерелә. Бу очракта экспертиза өчен муен умырткасына ала. Моны университет галимнәре эшли. До этого никто не задумался о том, что вот... Әлегә кадәр икенче муен умырткасының ДНК анализы өчен иң яхшы материал булуы исәпкә алынды. Ул кешенең тешләрен алыштыра ала. Пилот проекты булса да нәтиҗәләре бик яхшы. Иң мөһиме, сугышта һәлак булган солдатлар турында төгәл мәгълүмат алу мөмкинлеге барлыкка килде. Искәндәр Гыймалдинов, Диана Дысаева, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары. Татарстан игенчеләренә файдалы яңалык. Республикада уникаль мобиль лаборатория эшли башлый. Белгечләр уңышның сыйфатын, куркынычсызлыгын тикшереп, 1-2 сәгать эчендә сертификатны урында ук алып бирә. Казандагы он тарттыру предприятиеләренең берсендә җиһазларны сынау режимында тикшерделәр.
Татарстан мөгҗизалы машина алган Идел буендагы беренче төбәк. Бу техника бөртекле, кузаклы, май культураларының сыйфатын төгәл һәм тиз билгеләү өчен үлчәү җайланмалары белән җиһазландырылган. Ашлыкның сыйфатын бәяләү үзәге филиалы белгечләре барлык чараларны тиешле нормативлар буенча үткәрде. Башта зур йөк машиналарыннан орлыкларны сайлап, лабораториягә тапшырдылар. Бөртекне төрле параметрлар буенча тикшерделәр. Ашлыкның сыйфатын тикшерүгә кирәкле барлык җайланмалар, инфракраслы анализатор, тест үлчәгеч, тартыру өчен тегермән, барысы да сыйфат күрсәткечләрен төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. Ашлыкның төп параметрларын, тулы сакланышын, пычраклык, кыткычлар белән зарарлану дәрәҗәләрен, дымлылыгын, протеин, клейковинаны ачыклап була. Экспресс-анализаторлар шунда ук уңыш җыю яки саклау урынында бәя бирә ала. Теләүчеләр ашлыкны лабораториягә үзләре китереп тикшертә, берничә көннән нәтиҗәләр алына. Стационар лабораторияләр белән чагыштырганда бу өстенлекләргә ия. Ул тикшерүләрне оператив үткәрү мөмкинлеген бирә. Ашык турындагы федераль закон нигезендә тиздән уңыш сыйфатын дәүләт күзәтүе мәҗбүри булырга тиеш. Игенчеләргә мондый заманча карарлар бик кирәк. На сегодняшний день у нас уже поступили заявки. Есть первые заявки, которые именно необходимы. Ашлык сату урыннарында тиз, нәтиҗәле һәм оператив бәяләргә кирәк булган берничә гаризалар бар. Безнең белгечләр бу гаризаларны уңышлы үтәде. Киләчәктә республикада моңа зур ихтыяҗ була. Бөртекләр уңышын җыю иң кызган вакытта, июль-август айларында хуҗалыклар үстерелгәнне шунда ук ашык саклау урынына бәяләү өчен мобиль лабораториягә мөрәҗәгать итә ала. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Казан марафоны 2022 масштаблы бөтен Россия чарасы тәмамланды. Анда илнең 81 төбәгеннән 12 мең кеше катнашты. Безнең иҗат төркемендә масса күләм йөгерешне күзәтте. Берәүләр иртәнге йокы белән ләззәтләнсә, икенчеләре инде күптән аяк өстендә. Казан марафонының старт полосасына 100 метрлы чират. Йөгерүчеләрнең кәефе шәп. Уже заряжено, хочется скорее побежать. Бу тату төркемдә барысы да бердәм. Профессиональ спортчылар һәм үзенчәлекле атрибутлар яратучылар. Актив ялны сайлаучылар байтак. Быел йөгереш юлы Казанның истәлекле урыны Казансу елгасы яр буе аша уза. Йөгерүчеләргә волонтерлар су биреп тора. Мондый ярдәм пунктлары йөгерү трассасы буенча һәм финишка килеп җиткән урында урнашкан. Мондый масштабта экологияны да онытмыйлар. Менә пластик җыю өчен махсус урыннар тора. Бу пластикны без кабат эшкәртергә җыябыз. Алары яңа шешәләргә яки тагын нинди дә булса артобекларга әверелә. Йөгерүчеләр 3, 10, 21 һәм 42 чакрым дистанцияларга йөгерә. Хинд байкерларда узышу да бар. Тик анда йөкләнеш чикләнгән. Катнашучылар 12 мең кеше. Россиянең 81 төбәге, чит ил кунаклары да бар. Более 70% это люди, которые приехали в Казань на уикенд. Уикендка килгән кешеләрнең 70%-тан артыгы йөрергә генә түгел, ә безнең шәһәргә карарга, марафонда катнашырга да килүчеләр. Бу спорт кына түгел, туризмда. 8 ел элек үз алыбызга куйган максатны чынга ашырабыз. Йөгерештә безнең телерадио компания алып баручылары һәм хәбәрчеләре дә катнашты. Ощущение нереальное, чувствуешь себя просто победителем. Вот мне дали даже медальку. Я записываю видео, а вот мой коллега Булат Жакиев, он тоже пробежал 10 километров. Вообще все очень круто в этом году. Есть ощущение, что уровень подготовки у бегунов выше. Марафонда җиңүчеләр менә дигән осталар: Федор Шутов, Александр Морозова, Виталий Гриценко, Елена Федосеева акчалата бүләкләр алды. Катнашучыларга медальләр өләштеләр. Кәефләре күтәренке калды. Жалко, что я горки не тренировал. Задыхался. Но потерпел, силу воли прокачал. Душе радостно. Соревнования это всегда праздник. Как бы они ни сложились. Алия Галиуллина, Елизавета Жукова, Ренат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Һәр ветеран үзе бер язмыш. Бүгенге көндә Буа районы Яңа авылда гомер итүче Әнвәр Низамов 17 яшендә фронтка алынып, Молдова, Румыния, Германияга кадәр барып җитеп, җиңү көнен якынайтучыларның берсе. Сугыш тәмамлангач та туган йортына әйләнеп кайта алмый. Тагын 2 ел хезмәт итә. Ул дәһшәтле елларны искә алырга яратмаса да, алар мәңге җуелмас хәтер.
Әнвәр абый түші медальләр белән тулы костюмын киеп каршы ала безне. 98 яшын ваклауына карамастан, җыр теллеген, ачык зихенен югалтмаган ул. 1942 елны фронтка алынып, беренче көннән үк сугышның үзәгендә кайнарга туры килә аңа. Курский дугарың иң беренче кергән көннән башлап актыра кадәр анда бурдым. Аннан соң сугыштан соң сугышты Прагада Курский дугарыннан соң Харьковтан соң анда Полтава һәм башка бик күп шәһәрләрне азат итеп Кременчугка кадәр барып җиттек. Фронт сызыгының алгы рәтләрендә була ул. Молдова һәм Румынияны дошман явыннан азат итүдә катнаша. Аннан соң Белоруссиягә күчерелә. Җиңү көнен исә Прагада каршы ала ветеран. Без әле урында сугыштык, әле урындагыра без Праганы тулысы белән бу немец фашистлардан азат иттек. Урындагыра біз сугышны битердек. Ул чак белән бәйне хатирәсе дә бар аның. Германия җирендә авылдашын очратырга насыйп була. Килеп җиттек Илби елгасына килеп җиткәннән соң, анда Илби елгасының дигән күпер шартлатканнар я. Анда хәзер шунда сразу килде понтон нигә? Менә бу понтоннар тәзидә ягарга. Менә шуннан соң безнең теге ягында без хәзер аннан чыгарга шул понтон ясаганны көтеп тордык. Бөтен кыз хатыннарда, ирләрдә, полиднеләрдә бөтенесе без әле ул күперне бераз саклап тордык, 1-2 көн. Шундан үтеп тордылар. Менә шунда мин үземнең авылдашымның аларны тезгәннәр бер дигә куйгандар җибе артка. Шунда мен машина тәрәзәсеннән аны күреп таныдым. Мин анда чыгып тукталмыйм, мин дә чыга алмыйм. Алар да туктай алмый. Кайткач дөрес хат яздым мен. Действительно шул булган. Туган якларына тиз генә әйләнеп кайта алмый Әнвәр ага. Сугыш тәмамланганнан соң да 2 елдан артык Австриядә хезмәт итәргә туры килә аңа. Biz orada sakladık tertip kine. Biz tertip saklaucu bulup kına anda tırdık. Biz onların işlerine takılmadık, ne etmedik. Şunda 2 yıl artık Krebiz şehirinde yaşadım ben. Шуннан соң туган авылына кайтып төпләнә ул. Гаилә кырып, тормыш иптәше белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. 36 ел укытучы булып эшли Әнвәр абый. Ул әле бүгендә сафта. Бакча тутырып, яшелчәсен үстерә, актив дөнья яңалыклары белән кызыксынып тора. Бөек җиңү көнен ел сайын түземсезлек белән көтеп алам ди үзе. Аңа илткән юлның нинди озын һәм катлаулы булуын сугыш ачысын татыган өлкәннәребез генә беләдер. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.